Мен сусаудан тилмірер гәрisa. Әйткәннәрем буш сүз булмасын. Изләү кебек күзләреңнән җим, чәчләреңнән сыйпый елгасын. Мин һавасыз йөзгә җитә алам, кем кабатлар шуның ишелим. Караңгыда дөнья уйга батканчы, сулыш алуыңны ишетим. Миңа табын тулы нигъмәт нигә? Ни югалттым мин ул табында? Иреннәрең шияләрдән кызып, үрмәләрдән татлы чагында. Син барында мин мәңге бәхетле. Тик сынауның дисәң, авырын. Бер мизгелдә суккан, тан җитмәүчән һәм тәмсезмәс булып калам. Югалган буын. Көтүчесез калган ничек бездә шулай хәзер җиңүче. Разил Вәли, Әнкәйгә хат. Фидри иман белән җиргә килеп, бисмилланы белеп үссәк, һәйкәлләргә табындырды. Төш күтмәде сынга үсеп. Тәүбә кирәк иде. Ә без дәррәү каушый үттек әлемне. Бер атадан туган кардәшләргә чит дигатьтә бирдек сәламны. Кинәт булды. Әллә юк. Әй уталды Кәгъбә мәйданына. Без бит җирдә хак кыйбланы табып, кабат аны ишетеп. Яңа дәвер безгә динсез дип, һәр шат саен сукты яңалык. Динсез түгел ишмәс. Нахак бәлә тиер булып яттык. Югалганнар. Безнең эшләр шулай кушаматлы туар тынышлар. Бар гөнаһка күчә табар өчен җир сызганып кемнәр ташыр. Вакыт кибла җыелса да, югалса да уңы суллары, рәнүләр кичкән безнең буын сыяк умыр калып. Тел ышында калган ирек тәме юк булудан безне саклап. Зәрлекләп арттан иярсә дә үткәннәрнең карасы. Югалтулар алдан күпме. Тилдән нәзер булса буынны. Югалулар аша табылыр. Иртәгәсе бары бүген